Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар. Менә интернетта әле бер 10 елмы элек, әллә күбрәкме, әллә бер 12 ел элек бер вакытта килеп чыкты. Бер урысның әллә казаклар, казачий дип без әйтәләр, казаклар, шулармы җылап шигырь язган да җырга әйләндергән инде. Менә шундый сторонка шундый имеш. Бәхетсез як дип, менә Илецкая сторона дип. Шуны мин бер аптырап укып яттым, чөнки, мәсәлән, укырга киткәндә иң беренче, мәсәлән, Энгельс шәһәренә, ул Төстүбә безнең якын дип күрәдер безнең район үзәге, туганнар анда. Кайтып керсәң, бер туганга барасың, әни ягыннан икенче туган, әни яктан бик күп туганнар хәзер дә әле бар анда. Сагындырадыр и бераз. Чөнки бала чакта анда барып ничә елга бер әни мәрхүм апарадыр, рөхсәт булсын шунда. Базарга пистоннар аладырык. Тагы нәрсә теге охотник дигән аучы, ягъни безнеңчә татарча кибет. Безгә бик якын буладыр ул шәһәр Төстүбә. Урысча Илецкая защита дип революция кадәр ата... революция кадәрме әле? Кайчан, ничәнче елларга хәтле атаганнар инде аны. Менә шул шигырьләр язганнар анда. Элек аларны шул урыслар мәллә кайсы яклардан аларны күчергәннәр шунда шул якларга. Алар әллә хезмәт иткән анда, әллә нәрсә. Хатта теге Шевченко да бит ул якларда булган, аны Оренбур, Орск ягында ошамаган ул җирләр, табигать ошамаган. Менә хәзер инде без ияләшкәч ничә буын торабыз, мәсәлән. Мин әйтәсе килә, бер абыем әле әни яктан нәселне караган да теге шәҗәрә, ягъни генеалогическое древо 14 буын тапкан. Бәлки шул 14 буын узгандыр ул безгә кадәр. Шунда иң икенчесеме буында казах исемле. Абыем аптыраган, ни, мин әйтәм, ул бәлки казах җиренә урнашкач, казах дусы булган, шуңа күрә анарга шунын хакы өчен казах исемен куйган инде баласына. Башка чөнки берәүдә дә казах исеме юк анда нәселдән. Шул булган инде, алар аны кунак иткәннәр инде ул. Каршы, каршы казах халкы алар шулай кунакчыл, алар яхшы каршы алалар. Үз бигрәк тә милләте, телләре якын булса, бер дин булгач, дин булгач инде якын күреп, шуңа күрә бәлки ул дуслашып киткәннәрдер. Чөнки безнең әти яктан да Актүбә өлкәсендә Танжариковлар дигән шул бабайның тамыр дусы, шуның дусының баласымы, оныгымы яшидер инде. Кызганычка каршы хәзер инде вафат, безгә хатлар гел җибәреп бәйрәмнәргә открыткалар җибәреп торадыр, хөрмәтле урысча язадыр инде, хөрмәтле туганнар дип язадыр. Менә шуны әйтәсе килә. Бәлки шул булгандыр. Шуны әйтәсе килә. Менә безгә инде якын кайтасың, туган як дип чөклисең. Чөнки менә монда инде көзге булсын инде, әйләндерик бу менә урысча әйтмешли зеркальный противоположный. Инде уйлап карагыз, менә безнең бабаларыбыз шушыннан сөрелгән вакытында Аны бер ике өч җөмлә, бер ике өч юл итеп язып чыгаралар да, ә төбенә хәтле мәгънәсенә, инде тирәнлегенә, мәгънә тирәнлегенә чума башласаң, ул бит кайгы, ул бит хәсрәт. Мәсәлән, безнең бабаларыбызны ияләшкән җирдә э, бала чакта үсеп килгән аталарының, бабаларының зиратлары шушында. Татарстан, ягъни Казан, Казан ханлыгы. Шуннан соң соңыннан инде Казан губерниясе дип ясаганнар инде аны. Аларны шушыннан Елизавета, әйе, Елизавета сөргән монда. Патша указы белән сөргән шушы яклардан Оренбур ягына шунда. Чөнки казак җирендә урнашкач инде далаларда урыс патшалыгы тарафыннан халык менә шунда сөрелеп. Анда инде татарны беренче җибәргәннәр инде. Авангард дип әйтәләр, чөнки теле якын, дине бер, шуңа күрә казах халкы аларны тимәсләр дип, шуңа күрә ту Рәсәй патшалыгы аларга инде шулай э, кушкан инде барырга. Алар башта Оренбурдан ерак түгел, анда Сеит, Сеит слободасы бистәсеме, Сеит бистәсе, ягъни Сеитовск слобода дип атаган. Шуннан соң инде аны Татарск Каргала дип киткәннәр. Алар шунда инде тарихи белем инде, һәркайсы анда ул якта белә инде аны. Кайсы яктан татарлар килгән, кайда таралган, шуны әйтәсем килә. Ә, соңынан инде аларны кайсы районнарга урнаштырганнар, хәзер район дип атыйбыз, ул вакытта уездмы, нәрсәме дип. Хатта әнә, мәсәлән, минемчә, Татарстаннандыр әле, ни, Татарстан дип әйтәбез, Казан губерниясе, элек татар Казан ханлыгы җиреннән. Мәсәлән, Ажур дигән Озерки, анда татарлар 1815 нче, әллә 1825 нче елнымы алар шунда алып барып урнаштырганнар. Шунда аларны да шунда урнаштырганнар. Менә шулай безнең ерак бабаларыбызны шул якларга алып барып урнаштырганнар. Менә инде, ә сез инде таба аласызмы безнең тарихта, Мәсәлән, халкыбызда калган шундый җырлар, мәсәлән, елап-елап, менә безне шушындый ни күңелсез җирләргә килеп урнаштырдылар. Юк. Ул сәбәбе андый җыр булган, имеш, онытылган түгел. Алар барыбер калыр ие, ничек тә булса сакланыр ие. Әйтәсем килә, безнең халкыбыз, бабаларыбыз шундый мыкты, ныкты, кодрәтле, рухлары көчле булган, шуңа күрә алар инде менә татар, менә шушы октябрьне беләсез бит инде, Казан ханлыгы җимерелгән шул вакыт. Менә алар инде шуннан соң э, төрле кайгылар күргәннәр, хәсрәтләр. Шуңа күрә алар инде кайгыга ияләшкән инде, авырлыкка ияләшкәннәр, беркайчан да бик нитеп э, шулай кайгыга батып елап йөрмәгәннәр. Алар ничектер кыю булганнар, инде өмет белән яшәгәннәр, чөнки татарда әйтем бар, өметсез бер шайтан гына ди. Мәсәлән, алар өметләр белән өметләнеп яшәгәннәр, киләчәк якты булыр, ачык тормыш, якты тормыш булыр, күңелле булыр дип. Шуңа күрә алар инде казах җиренә дә барып урнашкан якынрак. Хатта менә шул Төстүбәгә җибәргәннәр аларны. Алар шунда 1897 елның санга алу, ягъни переписта 26 24 та бөтен инде нихәтле 25 процентка якын инде шунда татарлар булган шул переписьтәге исәпкә алу вакытында татарлар хатта әйттем инде таш урам дигән төрле татар исемнәре булган авылларның шулай әйтәсе килә менә безгә горурланырга кирәк нинди авыр чак килмәсә дә шулардан үрнәк алып ата бабаларыбыздан үрнәк алып ныкты булырга кирәк теге кайрак Кайрактай, кайракны беләсез инде. Шундый безнең бабаларыбыз нәселеннән килгән, ул менә бер ягыннан шул инде бабаларыбызның васыяты диергә буламы инде. Шуңа күрә без татар халкы нинди авырлык булмаса да, шул бабаларыбызны искә алып, күз алдына китереп, аларның тормышын, авыр-авыр тормышларын, аларның авыр тормышы, хәзерге тормыш алай авыр, авыр түгел инде. Шул күз алдына китереп, шулардан үрнәк алып, мыкты булып, татар халкы безнең киләчәк буыннарда шушында бездән, алардан да сокланып, горурланып яшәсеннәр дип, шуңа күрә шулай тырышып яшәргә кирәк. Чөнки безнең милләтне бөтен дөньяда беләләр. Безгә игътибар белән карыйлар, хөрмәт белән карыйлар. Төрле дөнья төбәкләрендә дә беләләр татарларны. Яхшы сүзләр Инде яхшы ни нәрсә инде. Югары бәя, бәя бирәләр. Шуңа күрә без лаеклы булырга тиеш. Менә киләчәктә дә Алла бирсә без безнең халкы шундый булырга тиеш. Менә шуның белән тәмамлыйм, чөнки вакыт бетеп бара. Э, ушы видео тасманың теге. Э, исән сау булыгыз. Рәхмәт сезнең тыңлаган өчен.